Имеш, безнең авылның җир чикләрен билгеләгәндә халык риза булмаган. Күрше авылга күбрәк киткән икән. Шуннан киңәшкәннәр. Арадан бер абзый әйткән. Губернаторга телеграм сугарга кирәк дигән. Әйтүен әйткән, әмма ничек сугасын аңлатмаган. Өстенә дә алмаган. Ирләр өстенә алмаган эшкә хатын-кызның тотынуы гаҗәпмени? Ике хатын кулларына миләш таяк алып таш юлга чыгып киткәннәр. Телеграм баганалары тезелгән чыбыклы юлга килгәч, чирәмгә утырып алъяпкыч алдына салган ипиләрен ашаганнар да, валчыгын бисмилла әйтеп кошкортка сипкәч, телеграм баганасы янына килеп басканнар. Аннан ике яклап миләш таягы белән баганага суккалаганнар. Багана шаулаган. Ә болар шул шауга өстәп депеша җибәргәннәр. Дөбер-шатыр губернатор, безнең сүзне тыңлап тор. Аннан губернаторга җир мәсьәләсендәге дәгъваларын сөйләп авылга кайтканнар һәм халыкка Губернаторга телеграм суктык, бераз көтеп карыйк дигәннәр. Безнең авылның исеме әллә шуннан гүберчәк булып киттеме икән? Бер генә легендада, бер генә сүзлектә дә бу исемгә әлегә аңлатма табылганы юк.